Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Биредә сәләтле кешеләр көч сынаша. Без аларны матур итеп төшерәбез һәм әлбәттә сезгә тәкъдим итәбез. Сезнең максат ләззәтләнеп карап торырга һәм инде тавышларыгызны юлларга. Эфирда Ильяс Шәйхмәтов һәм без башлыйбыз. Фаяз Гәрәев 79 яшь гомере буе эретеп ябыштыручы булып эшли, кечкенәдән җырмынга гашыйк, көй ишетсә биемичә түзә алмый. Саламсыз мөхтәрәм кунаклар. Исәнмесез? Сәлам алейкум улам. Әйе, бүген безнең студиябыз шундый тулы, шундый ямле, менә дигән егетләребез җыйган студиягә. Фаяз Гәрәев һәм Ринат Насыров бездә кунакта. Бүген мөслимнәр студия тулы. Фаяз абый, ничек кәефләрегез? Кәефсез, Аллаһка шөкер. Инде тамашачыларыбызга үзегез белән тулырак таныштырып китегез әле. Кайлардан сез, ничә яшь сезгә? Минем бу айда 12 елда минем Алла бирсә 79 тулып 88 яшькә җитәм. Субханалла. Әйе. Мин үзем Мөслим районы Түбән Тавын авылда туып үстем. Бик матур күңелле җир, яшеллек буенда. Ну, конечно, мин үзем әйтәләр инде, әти атасы әтисез бала үлми, дөнья рәхәтен күрми дигән мәкаль бар. Мин әти тәрбиясендә үсмәдем мин. Без 3 бала булып үстек, мәрхүм әни карчык безнең ике малай, бер кыз үстек без. Хәзер вакытта без инде 42 булгачтан инде шул ишрек бәрәңгеләр ашап үскәнгә күрәдер инде шушы яшькә кадәр җиттек без. Менә Түбән Камага килү тарихын сөйләсәгез иде. Сез Түбән Камада ничә еллар торасыз? Мин шушы Түбән Камада 65 елны по Комсомольский путь филап кайттым. Әле шәһәр юк иде ул вакытта. Шәһәр юк иде әле. Димәк, сез инде тегерүче әйтмешли первостроитель да дисәң дөрес бит инде, яме? Шулайдыр инде. Нәрсәләр белән шөгыльләнә идегез менә шул елларны? Без шул армияда мин кайткачтан инде мин шушы Шәлбашта менә шу строительне битереп киттем дип әйтсәң дә ялгыш булмас. Өмер-гомергә минем шул эретеп ябыштыручы һөнәр белән эшләдем мин. Һәр вакыт хәрәкәттәсез. Һәр вакытта хәрәкәттә бәрәкәт инде. Хәзер бакчага барып кыймылтый мин шунда. Әле бакчага да өлгерәсезме? Бакчага да өлгерәм әле, Аллаһка шөкер. Карагыз әле. Һәр кул чабыгыз диярим, тамашачылар экран артында кул чабып утыралар дип инде. Фәрин Фаяз абый, инде җырлап та бирсәгез, хәзер егылып китә бөтен тамашачыбыз. Әйдәгез, нәрсә сыздырып җибәрәсез? Мондый баянчы булганда, Фаяз абый, бер уфтанма җырлыйсыз. Уфтанманы җырлап дип бәрик инде булмаса. Рәхим итегез. Торган түгел Фаяз абый. Yaz gibi ötedim, şol şaşını görsen de oftanmam. Yaz ile de gidem, ömür şolay öter. Oftanmam. Yaz ile de gidem, ömür şolay öter. Oftanma. Oftanma bitesinin ol ozgan ömürüm, uynap gülüp güne uzmağın. Yaz kiler gider, ömür şolay öter. Oftanma. Yaz kiler gider, ömür şolay öter. Oftanma.
Сиңа насип болған бұл изгі өмірлер Яқты күн ұзмаған бит әлім Яз күйлер якекте өмір шулай өтер Оқталма, оқталма, оқталма Яз күйлер якекte өмір шулay öter Oxtalma, oxtalma, oxtalma Oxtalma, oxtalma, oxtalma Әфәрин, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Инде баянчыга айрым рәхмәт. Менә баянчыга килгәндә, үзегез сөйләп китегез әле Ринат турында. Тамашачыларыбыз танығандыр да инде аны. Ринат сезнең өчен кем ул? Ринат минем әйтергә кирәк, внук дип әйтергә була. Онога. Баянысы бар, Аллаһка шөкер. Шохрам үф тимикән, хәзер килеп җитә. Мондый баяниз булу бик әйбәт, Фаяз абый, әйме? Аллаһка шөкер, бәхет табып булсын. Фаяз абый әйткән сайын инде мин чакырган сайын киләм, һәр вакытта да бөтен эшләрен ташлап килергә тырышам. Фаяз Рәхмәт. абый, молодец. Ринат, бүгенге көндә син Чаллы шәһәрендә яшәсәң дә, минем сымандыр бәлки, артистлар сыман бөтен шәһәрләр буенча. Рәсәй, Татарстан буенча йөрибез. Әйе, һәм бүгенге көндә син ялгышмасам Габделфәт Сафинда иҗат итәсең, аның иҗат коллективында. 6 ел иҗатта мин уже. Инде барыбер аннан тышта бөтен шәһәрләр буйлап төрле мәҗлесләр, төрле концертлар да оештырып куеп йөрисез бит. Әйе, Аллаһка шөкер, йөрибез, чакырган җиргә барабыз, эшлибез, гөрләтәбез, бәйрәмнәрне. Әйе, Фаяз абыйга да Фаяз абыйга да вакыт табабыз. Әйе. Хәрәкәттә булгач, теләк булса барысы да табыла, мөмкинлек табыла дисең инде, әйме? Күпме балаларыгыз, оныкларыгыз бар? Бу оныкларым дигәндә минем инде җәмәгатем вакыт булды. Көндә мин пока буйным. Халастай дип әйтсәм дә була инде. Оныкларым минем бик күп. Олтау. Кызныкы да бар, малайныкы да бар. Җырлыйлармысың? Татарча сөйләшәләрмисең? Татарча сөйләшергә кәпит даже сөйләшәләр. Әйе. Мин әйтәм, улам, мен әйтәм, өйгә кайткач татарча сөйләшегез. Урамга чыккач, әллә сөйләшегез. Әмма урыс мен әйтәм, улам. Менә татарны онытмаса кирәк. 80-не куасыз, тавышыгыз Аллаһка шөкер бик яхшы. Тамашачыларыбыз да, телевизор караучы дусларыбыз да шатканнардыр дип өмет итик. Рәхмәт. Инде ахырдан, тапшырыбыз ахырыннан сездән тагын бер җыр сорап калабыз. Gitme sandıç Konatlarına doldurup Tuğan yerine koldarım Bize tuğab olsan esin Şıksuların eşitinsin Sahanım uğaş, sahanım uğaş Üstüne gitesin emin kohalam Dostlarıma Zırlar için
jırına atıp Sana doğaz, sana doğaz, gitme gitme sana doğaz, kalsın başka kuşlardan, korkma seni kuşlardan. Saklarımın salkan elden, gitmesin tokan ilden. Sana duaş, sana duaş, esiri gidesin emin kalan. Dusarma yaralar şel edermen atıp sana duaş, sana duaş, seni gidesin emin kalan. Dostlarıma yırlar şen edermen atıp Минем өчен тапшыруыбыз бәйрәм сыман. Җырлар тыңлый-тыңлый күңелле итеп узан. Инде сезнең дә тормышыгыз җыр кебек матур итеп барсын дигән теләктә сезнең белән саубуллашам. Эфирда Ильяс Шәяхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр.